Шундый зур планнар белән яшәгән идем. Мин әйтәм, җәй көне Сабантуй. Сабантуйларда йөрибез, тегесен эшлибез, монысын эшлибез дип берсе дә булмады. Әмма һәр әйбердән дә позитив әйбер табырга кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки һәм таптым. Мин, беләсеңме, нәрсә осознала, русча әйткән әйтәм инде, әйеме? Элегрәк мин җәй көне авылга кайтып керә алмый идем. Менә валлахи кайтып керә алмый идем. Или мин кайтырга чыгам, бер нәрсә эш килеп чыга да обратно кайтып китәм. Даже бывали такие случаи, мәсәлән, төяп апалар бар инде минем, бөтенесен төяп кайтыр юлга чыгам. Кемдер шалтырата, нәрсәдер була дип, обратно китәм дә киемнәремне алып, обратно җырларга китеп барам. Ә быел мин шундый озак булдым әниләр янында. Җәй буе әниләр янында булдым. Даже яз көне дә булдым. Яздан башлап бит инде без бергә булдык. Беренче әти-әниләр кырыенда мин гомумән күрмичә каладыр идем җиләк вакытларын, кыяр помидор вакытларын күрмичә каладыр идем. Ә быел без вообще рәхәтләндек. Әйбер дә утырттык шунда, җиләк тә җыйдык. Җиләккә килгәндә без элегрәк, без гомумән җиләк җыярга яратабыз. Чир инде ул. Барып кайтасың, икән бүтән бармыйм дип, аннан соң икенче көнне бер көн торасың да, тукта, яңадан барыйк әле дип, яңадан чыгып китәсең, чиләкләрен күтәреп. Элек без чиләкне үзебезгә генә җыядыр идек, морозильник буладыр иде, холодильник буладыр иде. Аннары соң аны бары ашап бетереп булмый, естественно, кая куеп бетерәсең инде аны. Яз көне җиткәчтен без аны малларга алып чыгып сала идек благополучно. Шуннан соң үткән ел ничектер шулай кайсыдыр артист сорады, аны сатмыйсыңмы җиләгеңне дип, мин җиләк саттым. Апаларныкын да саттым, үземнекен дә саттым артыгын. Шуннан соң туктале, мин әйтәм, быел тик ятканчы җиләкне җыйдым тагын, язып карадым группаларга, язып карадым. И җиләк буенча җиләкне җыер алдыннан язып, үзебезгә җыеп бетердек тә инде, язып карадым Инстаграмга, язып карадым группаларга, оказывается, бөтен кешегә җиләк кирәк икән. Бөтен веснадагы хайран кешегә сатып бетердем. Күп хайран сатылды инде. Аннары соң электән үк сатадыр инде бит инде, әниләр, мин сатмыйдыр инде, әниләр әйберсе ул. Электән үк бал сатам инде мин, тавыкларын сатып бирәм әниләрнең, казларын сатып бирәм дигәндә, минем подписчикларым аны бик яхшы белә инде. Ул минем товар түгел, мин просто теге әти-әниләргә ярдәм итәм. Һәм мин сиздем, миңа ничектер рәхәт булып китә, мин аның акчасын да санамыйм. Сам процесс ошый миңа ничектер. Менә, мәсәлән, җырларга чакырганда, җырлау ошый бит инде, мәсәлән. Миңа, мин сизмим, теге миңа әйтәләр, өч кенә җыр җырлап китегез әле дип. Миңа Дүрт җырым сыйса, дүртне җырлыйм, биш җырым сыйса, бишне җырлыйм вакыт буенча. Санап утырмыйм инде мин аны. Бында тоже шулай ук. Ничектер менә миңа, русча әйткәндә, кайфую. В итоге, хәзер, беләсезме, мин э, Мары урманнарына бардым бит әле. Минем өчен без артистлар кайда булса йөреп йөрергә ияләшкән бит инде, без вечно кайда булса йөрибез. Һәм бу миңа үзенә күрә экскурсия булды. Андагы матурлыкны күрсәгез, зур-зур агачлар, озын-озын агачлар, кайсыдыр ауган, нинди генә үләннәр үсми анда, абагадыр анда, нәрсә генә үсми инде, гөмбәләр, Нариман әйтмешли, гөнҗәләр, нәрсә генә юк. Шундый матур булды. Ничек менә чак, Рәсүл апа чакырды, ул безнең туган инде, бер тапкыр чакырды да барып кайттык. Черника җыйра, кара җиләк. Ул бик матур икән, тереләй. Теге чиләктә килеш кара кебек, ә үсеп утырган килеш ул какой-то фиолетовый. Кулларың каралган әле. Менә кулым да каралды. Һәм икенче тапкыр башта бармыйбыз дигән идек, тагын бер чакырдылар да, әйдә киттек дидек, тәңен инде тагын киттек барыйбыз, ана кичә барып кайттык. Шул. Күп акча эшләгән дип сорыйсың инде син, Гәрәйме? Мин сиңа аны бит инде санарга кирәк, дөресен әйткәндә. Күпме издержкалар, вакыт, тегесе, монысы, бензин, андый себестоимость фәлән тегеннәрен санарга кирәк бит инде, аларын санап утырмадым мин. Әмма минем нәрсә әйтәсем килә? Кеше, мәсәлән, бот күтәреп диванда ятканчы, минем эшем юк, мин нәрсә эшләргә белмим дип, эш ул бөтен җирдә дә бар. Җәй көне, мәсәлән, ну, җиләкне, җир җиләген су сибеп тә үстермәгән аны без. Аңа без тирес тә салмаган, үссен өчен ул просто үсеп утыра һәм аны просто җыеп кына алырга кирәк. Шуңа күрә, әгәр дә кеше акча эшлисем килә дип әйтә икән, аның акча нәрсә дә булса теге тик ятканчы акча эшлисе килә икән, акчаны любой иттереп, төрлечә иттереп эшләп була. Менә шундый фикер әйтәсем килә.